20-нче йөз ахыры, 21-нче йөз башы татар театры һәм гомумән татар сәнгате тарихында тирән из калдырган шәхес, җәмәгать эшлеклесе, педагог, гаҗәеп дәрәҗәдә мөлаим, ярдәмчел һәм җавапчыл кеше. Татарстан Республикасы мәдәнияте һәм сәнгате өлкәсендә 4 елдан артык хезмәт куйган Шамил Зиннур улы Закиров 1945 елның 15 мартында Чистай районы Нарат Елга авылында дөньяга килә. Авылның мең мәшәкатьле тормышында ул хезмәт сөючәнлек, сабырлык, максатчанлык, кешегә хөрмәт белән карау кебек үзе гомере буена тугры калачак гамьләрне сеңдереп үсә. Шамил Зиннур улы яшьтән үк яңаны ачуга, булдыруга, кыруга омтылучан рухлы, шул максатта тәүлегенә 16 сәгать хезмәт куярга сәләтле кеше була. Казан химия технология институтын тәмамлаган егетне мәдәният өлкәсенә ВЛКСМның Татарстан өлкә комитетындагы иҗтимагый сәяси эшчәнлек алып килә. Надежда Крупская исемендәге Ленинград дәүләт мәдәният институты аспирантурасын тәмамлаганнан соң Шамил Зиннур улы Казан дәүләт мәдәният институтының мәдәни агарту кафедрасында укыта. 1979-85 елларда Чаллы шәһәрендә бер юлы энергетик мәдәният сарайын һәм халык депутатлары шәһәр советы башкарма комитетының мәдәният бүлеген җитәкли. 1985 елның 4 февралендә Шамил Закиров Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры директоры итеп билгеләнә. Ул театрга бик катлаулы чорда, илдә зур үзгәрешләр башланган, ә театр исә яңа бинага күчәргә әзерләнгән вакытта җитәкчелек итә башлый. Директор вазифасында хезмәт куйган 27 ел дәверендә Шамил Зиннур улы үзен талантлы җитәкче, чын профессионал, зур иҗади шәхес итеп таныта. Шамил Закиров республикада үткәрелә торган күп санлы театр фестивальләренә башлангыч бирә һәм аларның оештыручысы була. Төрки халыклар театрларының халыкара Нәүрүз фестивале шулардан берсе. Бу фестиваль Галиаскар Камал театрының һәм республикадагы барлык театрлар бергәлегенең генә түгел, ә бәлки барча төрки театрларының брендына әверелә. Шамил Закиров 1998 елдан башлап Казанда үткәрелә торган Нәүрүз фестивальләренең директоры вазифасында башкара. Камал театры Шамил Закиров җитәкчелегендә дөньяның төрле илләрендә уздырылган күпләгән фестивальләрдә катнаша, уңышлы гастрольләр оештыра. Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләрендә, Латвия, Азербайҗан, Үзбәкстан, Финляндия, Германия, Бөек Британия, Колумбия кебек илләрдә була. Шамил Закиров яшь актерларга һәм режиссерларга юл ачуны бурыч саный. Булачак кадрлар әзерләүгә аерым игътибар бирә. 1990 елда Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясендә актерлык бүлеге ачылуда аның өлеше зур. Ул үзе дә академияның идарә һәм икътисад кафедрасы доценты була. 1991 елда Галиаскар Камал театрында директор башлангычы белән сәхнә ветераннарына ярдәм йөзеннән пенсионер актерларның ил күләмендә бәлки бердән-бер инсаният труппасы туплана. Татар сәхнәсе корифейларына иҗатларын дәвам иттерү һәм матди ярдәм алу мөмкинлеге тудырыла. Балаларны милли театрга актерлык сәнгатенә җәлеп итү максатыннан 1989 елда Балачак яшьләр студиясе булдырыла. Шамил Закировның тиңдәшсез оештыру сәләте барабәренә бөек татар артистлары, режиссерлары һәм драматурглары, шулай ук композиторлар һәм рәссамнар яткәрен мәңгеләштерү максатыннан республика күләмендәге чаралар уздырыла. 10 еллар дәвамында Салих Сәйдашевны искә алу көне, Исхакый укулары, төрледән төрле иҗат кичәләре оештырыла. 2003 елда Шамил Закиров тәкъдиме белән максаты драматургия өлкәсендә яңарышка ирешү, заманча татар драматургиясын популярлаштыру, яңа исемнәр ачу, яңа драматургия материалы эзләү булган яңа татар пьесасы конкурсы игълан ителә. Әлегә игелекле һәм гомерле конкурс кабатланып тора. Анда җиңеп чыккан пьесалар Камал исемдәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә, шулай ук республиканың башка театрлары сәхнәләрендә куела.
Шамил Зиннур улы Закиров репертуар булдыру, яңа театраль формалар табу, квалификацияле кадрлар сайлау, театрның җитештерү техник базасын үстерү мәсьәләләренә зур игътибар бирә. Аның җитәкчелегендә 2003 елда яктырту җиһазлары, 2004 елда тавыш җайланмалары тулысынча яңага алыштырыла. Шулай ук театрның зур залына һәм сәхнәсенә тулайым ремонт ясала. Җитәкченең вазифаи фидакарлыгы, ярдәмчеллеге һәм биниһая кешелеклелеге һәр хезмәткәрне күз уңында тота һәм кайгырта белүе театрның көйле тормышын тәэмин итә алуы. Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына югары дәрәҗәдәге милли мәдәният учагы статусына ирешергә һәм шул дәрәҗәне сакларга мөмкинлек бирә. Театр бүген дә Татарстан Республикасының әйдәп баручы театры, халык мәхәббәтен казанган театр булып кала. Монда әлбәттә Шамил Зиннур улы Закировның өлеше бик зур. Кызыклы факт, 1993 елдан алып Финляндиягә барып кайтканнан соң Шамил Закиров төрле илләрдә, төрле телләрдә, төрле формада басылган Коръән китапларын җыйган. Тупланмасына ахыр чиктә 600-дән артык китап кергән. 2008 елда ул барлык җыелган китапларны Кол Шариф мәчетенә бүләк иткән. Мин тапшырган китапханәдә анда бик сирәк очрый торган шедеврлар бар, полиграфия шедеврлары. Ләкин ул менә шушы китапханәдә булырга тиеш һәм аны халык аның белән танышырга тиеш. Бу безнең халыкның байлыгы булырга тиеш дип уйлыйм. Мәдәният өлкәсендәге казанышлары өчен Шамил Закировка 1991 елда Татарстан АССРның атказанган мәдәният хезмәткәре, 2006 елда Россия Федерациясының атказанган мәдәният хезмәткәре исеме бирелә. Шамил Зиннур улы Закиров 2012 елның 26 февралендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратына җирләнә.